Кирәкме республикага шундый зур чаралар үткәрергә, чемпионатларны үзебездә кабул итәргә? Ни өчен кирәк ул? Чәк-чәкнең төп ашаучылары килә. Елмаюлы йөзләр, янып торучы күзләр. Әлеге минутларда Казан гаилә үзәге яны гөрләп тора. Биредә футбол буенча дөнья чемпионаты җанатарлар өчен фестиваль башланачак. Чемпионатны оештыручылар футболчылар турында гына түгел, ә җанатарлар турында да яхшы итеп уйлаган. Биредә җанатарлар өчен чемпионат дәвам итәчәк, бер ай дәвамында махсус фестиваль узачак. Әлеге фестивальдә зур экраннан футбол матчларын карарга, күңел ачарга, рәхәтләнеп концертлар карарга мөмкин булачак. Һәм бүген без әлеге фестивальнең беренчесенә кунакка килдек. Берничә минуттан шушы зур капкалардан без эшкә керәчәкбез һәм без дә әлеге фестивальнең шаһитлары булачакбыз. Чиратта торабыз. Менә шундый зур территориядә җанатарлар рәхәтләнеп ял итә, күңел ача. Футбол буенча дөнья чемпионаты дәвамында килгән җанатарларга һәм башкала кунакларына меңләгән волонтер хезмәт күрсәтәчәк. Хәзер без аларның берсе белән танышып карыйбыз. Исәнмесез? Ничек сезнең исемегез? Алина. Сез волонтер шулай бит? Һәм менә волонтерларның эшләре нәрсәдән гыйбарәт? Ниләр эшлисез? Кешеләргә помогаем. Ярдәм итәбез. Ярдәм итәбез. Юл күрсәтәсез шулай бит? Волонтер булу нәрсә бирә сезгә? Шушындай матур формалар гына бирәм ул, или сезгә акча да түлиләрме? Менә ничегрәк? Юк, дают бесплатно форму. Нары. А также прямые трансляции матчей прямо со стадионов 11. Менә зур сәхнәдә бер ай дәвамында җанатарлар футбол матчларын карый алачак. Хәзерге минутларда анда без диджейның күңелле музыка уйнаганын күрәбез. Рәхәтләнеп бисәк була. Шәтеп килдек, карарга килдек, ничек бизәгәннәр. Күрергә димәк, күңел ачырга. Күңел ачырга. Ял итеп. Һәм ничек уйлыйсыз? Кирәкме республикага шундый зур чаралар үткәрергә, чемпионатларны үзебездә кабул итәргә? Кирәк. Ни өчен кирәк ул? Шәһәребез матурлана шундый чаралар булгач. Нәкъ карагыз әле сез. Мен бу бит инде бер мөгъҗиза, шул хәтлек матурлык. Балаларыгыз, оныкларыгыз ничек карый бу чараларга? Оныгым бик ярата. Буга вообще, ул кибәк киткән кеше. Бик ни, барсы да позитивта инде. Позитивта инде. Әйтеп киткәнемчә, фестивальдә җаның нәрсә тели шуны эшләп була. Әлеге урында җанатарлар Казан һәм Татарстан турында истәлеккә бүләкләр сатып ала. Кыскасы, рәхәтләнеп акча туздыра. Ә безнең Забиваканы таныдыгызмы соң? Миңа калса, ул фестивальдә иң популяр предмет җанвар. Bir beyrimde utni bizde jırlarsız hem büyüsüz. Bir tabında bulmayı bizde şaksiz temli şeysiz. Uzi balı, uzi tatlı, irinlerin küslü. Elle şak yarattığında kungelen bigrek hisli. Şak, tatlı da şak, balı da şak, temli de dillerine yutarlar. Şak, tatlı da şak, balı da şak, temli de dünyanı anlatırlar. Футбол буенча дөнья чемпионаты өчен махсус Казанда дөньядагы иң зур чәк-чәкне пешергәннәр. Оештыручылар сүзләренә ышансаң, аның зурлыгы 4 тоннада 26 килограмм тора. Әлеге минутларда халык һәм шул исәптән мин дә чәк-чәкне тәкъдим итүне көтәбез. Чөнки ул бик тәмлегә ошаган.
Күрүгезчә, шәк-шәк ашарга теләүче мин генә түгел. Шәк-шәкнең төп ашаучылары килә. Можно мне тоже, пожалуйста? Бирмәделәр тагын. Можно мне, пожалуйста? Хәзер ашап карыйбыз. Тәмле.